Ошы күндерде башқұрт тілі Google тәржіме сервистарында барлыққа келді. Хәдер түрлі тілдерді башқұртсаға һәм кирихінсе, тілімізді башқа тілдерге тәржіме етірге мүмкін. Ошы ертені біздің менен тәржіме сервисі өтінде эшләүсе программисттар Искендар Шакиров һәм Айгиз Кунафин қаршалы хәйрлерді. Сәлам. Студиялы көрүүгө шатпыз. Шулай айтып, Google сервисында нисек башқұрт тіліне тәржімені эшләп булды? Мен башлап еберем. Ул эште без әллә нисә ел электән башланып, 7 ел тирәһендә. Иң тәүдә без Башкортсофт дигән тәрҗемә өстендә эшләнек. Ул Башфонд беләһегез бит инде. Телдә хаклар һәм үстерү фонды беренче был тәрҗемәсе барлыкка килде. Шуның өстендә эшләнек һәм был ошо безнең наработкалар, данныйлар шуларды без Google-да кулландык бит инде. Шулай итеп башкорт теле Google-да, Яндекс-да, ChatGPT-да, башка сервистарда барлыкка килде. Шулай, һеҙҙең командалар нисегерәк эш булды? Кемгә нимә өсөн яуаплы булды? Бында килгәндә без команда дип әйтеп тә алмайбыз, чөнки без айрым ултырып эшләйбез, но бергә эшләйбез инде. Искәндәр электән алып башкорт китаптарын сканирует дип оцифровать итеп йөрнү. Мин дә бер ултырып һөйләшкәндә, ничегрәк уңайлы гына, тиз генә ошо китаплардан параллель корпуслар эшләп була. Адактан ошо Яндекс, Google Translate-ка кушу өчен дип. Һәм Telegram бот аша эшләнек. Telegram бот кешегә уңайлы, чөнки эшкә китеп барганда тиз генә кул астында бит. Еуга тикшерүгә. Һәм без максимально ябай кеше өчен куллануга ябай булган дип эшләнек. Чөнки кемдеңдер унда язып, тәрҗемә итеп ултыруга вакыты юк. Шугала без параллель Искәндәр параллель китапларны табып, иеп бирде. Һәм безне тиянек тә кешеләрне без тапкан һөйләмнәр бер-беренә туры киләме, бу тәрҗемәгә туры киләме, шуны тикшерүгә як дигән ике генә кнопкадан башлап бердек. Һәм адактан өченче кнопка булды инде. Теге кайбер тәрҗемәләр мәгънәһен аңлап була, шундайрак инде. Һәм моны ошондай форматта без икәүләп ошо Telegram боттың текстлар өстәп, уның эшләвен карап йөрнек. Халык инде безгә унда килеп ярдәм итте инде. Әлеге вакытта безнең ботта 5000-дан ашу кеше бер тапкыр булһа килеп ярдәм итеп киткән. Ярдәм итеп нисек тәрҗемә иткәнме? Без биргән текстларны тикшереп, менә бу тәрҗемә тикшергәндәр. Яки юк дип, менә без буның менән теге Россиядә курланалабыз, бер халык та ул хәтлем 5000 волонтерлар белән эшләгәне юк дип әйтәгәндә. Сәрдә асып үтәйек, сәлам тапшыруын әзерләнгәндә, без дә рус телендә ниндәйдер яңалык табабыз да, шуны башкортчага тәрҗемә итәбез. Һәм еш кына ошо тәрҗемәчеләр белән кулланабыз. Әмма ләкин үдебезгә тикшереп сыгырга кирәк була, чөнки һөйләмнәрне дөрес төзеп булмай. Ошо ютуктан нисегрәк эшләргә эш барды, ошо һөйләмнәрне матур итеп һөйләмнәр төзелгән өчен. Бында технологиягынан дип әйтәгәндә проблема белән бәйле. Чөнки бына без тәрҗемәгә әзерләгәндә корпусларда без уга һөйләмнәр белән бирәбез. Башкортча һөйләм, русча һөйләм. Ике һөйләм бер-бер артлы килгән һөйләмнәр, улар бер-береннән бәйле түгел. Менә һез текст әзерләгәндә, һезнең теге һөйләмнәрегезнең бер-беренә контекст әйтәгәндә контекст бар. Шугала менә Яндекс тәрҗемәсе, Google тәрҗемәсе, улар әлеге вакытта контекст буенча тәрҗемә итә белмәйләр. Шугала ике һөйләм бер-береннән бәйле булһа, улар өчен ул бәйле түгел. Менә әгәр ChatGPT белән куллансагыз, унда инде ул контекст белән куллана һәм шугала унда тәрҗемә һәйбәтрәк килеп чыга. Һәм нимә эшләргә кирәк дигән сорау булһа, бында инде күбрәк интернетта башкорт телендә текст булуы кирәк. Чөнки бында башкортча һәйбәт улар яза белһеннәр өчен, улар һөйләмнәр, башкорт һөйләмнәре бер-беренә ничек бәйле икәнен өйрәнергә тиештер. Һәм өйрәнһен өчен уларга бик күп башкорт телендә текстлар кирәк. Искәндәр, гомумән ошо башкорт телендәге проектлар буенча эш ничек бара? Ниндәй проектлар алда көтелә? Һөйләп үтегез. Тел өлкәһендә проект идеялар күп инде ул, ләкин тормышка аларның күп кенә ашырылмай. Безнең пландарда вот базовый технологиялар әйтеп үтәм.
ошо тәрҗемәсе булдырдык бит инде. Шунан проверка орфографии дигән система, проверка правописания, спелчекер дигәнде, уны ла айгиз булдырды. Махсус сайт эшләнгән, анда бөтә текстларда ул хаталарды тикшереп бит. Башкорт телендә булган текстлар булһа, хата менән булһа, ул шуны тикшереп бирә инде. Кызыл төс менән күрһәтә инде кайда хата. Шунан синтез речи дигәнде тоже булдырдык бит инде. Хомай колонка һөйләй ала текстларда. Хәзер инде күп тагыла күп яһалма тавыштар көтелә. Менә Яндекс турында айгиз әйтер инде. Шунан нимә тагы распознавание речи дигән, анализ речи дигән нәмә, то есть һөйләгән нәмәне ул компьютер текстка әйләндерә. Башкасы һөйләп ултыра, ул язып ултыра инде. Субтитр һәм. Бunda тагы бер мәнә сөйләйтермен. Бuna без волонтерлар белән эшләп итәбез. Әмма был эш кыен. Бара кайбер вакытта теге кеше кирәк булып сыга. Менә һуңгы вакытта безмәгә килдегендә, менә без бар волонтер теге волонтер әйтмәк, без ошо тел менән янып йөргән кешеләр беренче кеше бар бит инде. Һәм без волонтерлар белән эшләп беләбез. Әмма шул волонтерларны ялеп итү өчен кайберендә безгә конкурслар үткәрергә кирәк, яки кайдалар безгә реклама эшләргә кирәк. Һәм менә әлеге структура әйтәгәндә ошо безнең белгән команданың безнең бар менә без ошо активистлар безнең артыбызда торалар команда зур башкорт халкы волонтер магарак. Шул вакытта бу яктан безнең бар баш фонд, ул безнең прослойка төйтәгендә теге чиновниклар белән аралашу, уларга безнең фикерләребезне җиткерү һәм улардан тоже обратно ярдәм алу инде. Ярдәм алу. Улар бездә шайтыгы ейеп тотып тора инде. Менә шундайрак структурага килдек. Һәм менә ошондай структура менән күпкә тизрәк менә әйтәк шул тәрҗемәсегә килгәндә Искәндәр әйтеп үтте инде. Менә безнең корпус әлеге вакытта башкорт урыс корпусы 1,1 пар һөйләмдәрдән тора. Шуның 300 меңе тирәһе башкорт софт сайтын эшләнгәндән безгә килеп чыкты бит инде. Һәм бuna ярты ел элек физик кешеләр өчен үткәрелгән грантта Искәндәр еңеп волонтерларга конкурслар үткәреп инде 500 меңгә якын корпустагы идек инде. Менә онла баш фонд үткәрде. Шугала менә шундайрак форматта булган эш күпкә тигләтә инде. Чөнки әлеге вакытта безнең зур проблема ул вакыт. Ел һайын безнең халкыбыз әйтәгендә ниләрдә бер поколение балаларыбызның телде белмәвен югалтып тора. Менә шуны тизрәк киренән үзебезгә кайтарыр өчен безгә вакыт иң зур безнең теге небез булып тора инде. Бик тә кызыклы эфир. Һезнең белән һөйләшеп ултырып, мин дә суым киттем дә вакытландым. Безнең вакыт бетеп тә бара икән. Шайтып һуңгы һорау, Хомай колонка буенча әлеге вакытта ни хәлдә ул? Әле без колонкаларды мәктәпләргә таратып беттек бит инде. Һәм улар безнең тестировщик дип әйтәйек. Улар ничек кулланганы беренчедән без улар белән сораштык, хәзер ничек нимәләр кирәк. Һәм буны сентябрьгә индидер теге яңа функционаллар без әзерләргә план корганбыз. Һәм улар кулланып, нинди проблемалар бар, менә шуларны без күзәтеп барабыз да, улар өстендә теге яхшырту өстендә эшләбез инде. Әле эш туктамай инде, барыбер дәвам итә инде. Без яңа грант алганбыз һәм менә именно мәктәпләр өчен хәзер күп функционаллар инде буласак. Зур рәхмәт әңгәмә өчен. Студияла программистлар Искәндәр Шакиров һәм Айгиз Кунафин булды.